Шырдаклы районы Поповка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Хабиева Халида Шикур кызы бүген үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап, җылы теләкләрен безнең тапшыру аркылы аңа апалары Флюра, Гөлфия, сеңелләре Фәвзия һәм Әлфия, племянницалары Альбина, Лилия һәм Люция юллыйлар. Иске Колатка районы Урта-Терешка авылында туып үскән газиз кешебез бик яшьли Үзбекстан Республикасының Каршы шәһәренә күчеп китте. Анда бухгалтер һөнәрен үзләштереп, озак еллар банк системасында хезмәт итте. Кындык каны тамган туфрак барыбер үзенә тарта дигәндәй, 1995 елда янәдән туган иренә кайтып, тормыш иптәше Дамир Камилевич белән үз тормышларын кордылар. Аның сыман тырыш, уңган, тыйнак, акыллы, шул ук вакытта бик җитди, сабыр, түзем, таләпчән кешеләр сирәк очрыйдыр. Якыныбыз шундыйларның берсе. Бала чактан ук бу сыйфатларга ия булып үсте. Үз гаиләсендә дә тәртип булдырып, тормыш иптәше белән 2 матур балаларын тәрбияләп үстерделәр. Алма алмагачлан ерак төшми дигәндәй, балалары да аларның акыллы булып, матур гаиләләрен кордылар. Хәзер инде оныклар бүләк итеп аларны әби-бабай ясадылар. Кадерлебез, синдәй ярдәмчел, тырыш туганыбыз булу белән без шиксез бәхетле. Язмышның кырыс җилләренә бирешмичә, һәр чак туганнарыгыз һәм якыннарыгыз янәшәсендә. Балалар, онык бәхетенә куанып яшәргә насыйп булсын сезгә. Исәнлек, бәхетле көннәр генә телибез. Зур тырышлыклар белән табылган мал-мөлкәтегезнең бәрәкәтен, хезмәтегезнең әҗрен, күңел җылыгызны биреп үстергән балаларыгызның тәүфигын күрергә насыйп булсын. Гаиләгез имин булсын. Тигезлек белән гомер көзләрен дә, кышларын да кайгы-хәсрәтсез каршыларга язсын. Нәрсә дисәләр дә, безнең кардәшебез кебек туган җанлы затлар берәүдә дә юк шикелле. Әгәр дә безгә берәр ярдәм кирәксә, җилтерәтеп килеп тә җитә, барысын да эшләп бирә. Хәтта бер дә белмәгән кешегә дә ярдәм кулын суза, аңа булыша. Аның кебек олы җанлы, киң күңелле, сабыр, уңган, пөхтә булып та булмастыр. Я Раббым, калган тормышында да аңа, гаиләсенә саулык, сәламәтлек, иман байлыгы бирсәң иде. Кардәшебез, шиксез рәхмәт сиңа, якты чырай, җылы сүзеңә. Бәхет шаткаларың һич сүнмәсен, нур балкысын көләч йөзеңдә. Олы җанлы, изге саф йөрәкле, мәрхәмәтле газиз кешем син. Апам дип төпле киңәш биреп, ярдәм итеп һәр чак яшисең. Ходаема бик тә рәхмәтлемен, якыным минем, терәгем. Тормышның тыныч, матур булсын, шын күңелдән сиңа теләгем. Хөрмәтле Халида Шикуровна, якыннарыгыз юллаган бар теләкләргә дә ихластан кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Көнеңе бүген төрле бүләкләр, чыны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык тақайды да бу икебез бергә, аермасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Якты аяз булсын тормышың күгә, кояш нурын сибә тик сиңа бүген. Сагышларны онып, елмаеп яшә, йолдызларда күктән
sina endeşer. Güneleyne şatılık dolsun, bəxtlərlə yakınlardan. Çın dostlarını terek bulsun, sina abır çaklarda. Güneleyne şatılık dolsun, bəxtlərlə yakınlardan. Çın dostlarını terek bulsun, sina abır çaklarda. Sınalgan yüreğin tipsini güçlürek, Tırmışı yollarında bir köp güç kirek. Yürekteki cırını jirge taratıp, Jırlıyım senin için, seni yaratıp. Güneleyne şatılık dolsun, bəxtlərlə yakınlardan. Çın dostlarını terek bulsun, sina abır çaklarda. Güneleyne şatılık dolsun, bəxtlərlə yakınlardan. Çın dostlarını terek bulsun, sina abır çaklarda. Tuğan gününe bugün türlü bülekler, Çını köngülden çıkan matur tilekler. Şatılık takaydı da bulik biz birge, ayırmasın yazmış bizine ömürge. Güneleyne şatılık dolsun, bəxtlərlə yakınlardan. Çın dostlarını terek bulsun, sina ağır çaklarda. Güneleyne şatılık dolsun, bəxtlərlə yakınlardan. Çın dostlarını terek bulsun, sina ağır çaklarda. Güneleyne şatılık dolsun, bəxtlərlə yakınlardan. Çın dostlarını terek bulsun, sina ağır çaklarda. Güneleyne şatılık dolsun, bəxtlərlə yakınlardan. Çın dostlarını terek bulsun, sina ağır çaklarda.